Сигезенче Бөтендөнья татар конгрессы съездына багышланган матбугат конференциясе узды. Биш елга бер тапкыр үткәрелә торган съезд һәрвакыт үзенчәлекле булып уза. Нинди генә съездны алма, ул һәрвакыт юбилей елы була. Быел да Бөтендөнья татар конгрессының 30 еллыгына туры килә. Үткән съездларда 1000 кеше катнашса, быел беренче тапкыр 1500 катнашучы була. Шул сәбәпле үткәрү урыны да алмашынды. Ул Илһам Шакиров исемендәге концертлар залында булыр дип көтелә. Съезд Милли Шура, аның рәисе һәм урынбасарларын сайлау нигезендә үтә. Съезд онлайн рәвештә дә катнашырга мөмкин. Бүгенге көндә үзенең мөмкинлекләре нигезендә 37 илдән безнең делегатлар һәм шәрәфле кунаклар килә. Тагын әйтәсем килә инде, безнең үзәкләр һәм диаспоралар чит илләрдә 45 илдә. Менә шул 45 илнең 35-е илдән безнең делегатлар һәм шәрәфле кунаклар булачаклар. Ислам динен кабул итүгә 1100 еллык булгачтын, безнең инде төп чара ул Болгар җирендә үтте. Шуңа күрә без, татар, мөселман, ислам динендә буларак, һәрбер килгән кунакка шушы елны Болгар җирендә барып, анда дога кылып, безнең тарихны искә төшереп, анда булу зур бәхет тә, зур мәгънә дә һәм инде бурыч та.